Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар һәм яңалыклар белән бу атна дәвамында сезне мин Инсаф Абдулла таныштырырмын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз бүгенге чыгарылышта. Тапшыруыбыз башында татар дөньясы яңалыклары. Кемеровода яшәүче татарлар тормышы. Татар милли мәдәни мөхтәрияте дә, мөфтияте дә нәкъ шушында, мәчеттә урнашкан. Свердлов өлкәсе Көнтуган авылының киләчәге бармы? Яшьләр э, пенсиягә чыккач торырга дип зур-зур өйләр салалар. Төмәндә Себер татар теле көнен билгеләп уздылар. Безнең Себер татар балалар менә авылларда Муллашны алыйк, Интерәйне алыйк, Хаскараны, Ямбайны урысча сөйләшәләр. Татар фольклор музыкасы дәүләт ансамбле концерты. Без һәр елны тамашачы алдында үзебезнең эшләгән эшләребезнең сыйфатын күрсәтер өчен менә шушындый концерт бирәбез. Дөнья буйлап яшәүче халкыбыз тормышында бик күп яңалыклар һәм бик күп чаралар уза. Аларның мөмкин кадәрен сезгә җиткерү максатыннан тапшыруыбызда Татар дөньясы яңалыклары. Әлеге яңалыклар бер генә татарны да битараф калдыра алмый. Бүген Татарстан дәүләт байрагының 30 еллыгы 1991 елның 29 ноябрендә Югары Совет суверенитет игълан иткән республиканың дәүләт символын раслый. Бу уңайдан бүген Казан телеманарасы Татарстан байрагы төсләрендә янып торачак. Рөстәм Миннеханов Согуд Гарәбстанында яшәүче татарлар белән очрашты. Утырыш барышында татарлар президенттан туры очышлар оештыруны һәм татар онлайн мәктәбен ачуны сорады. Бүгенге Согуд Гарәбстанында 200 ләп татар яши. Аларның төп өлеше Рияд, Җиддә, Мәдинә шәһәрләрендә урнашкан. Самар татарлары Аксак Тимергә һәйкәл куюга каршы мөрәҗәгать әзерли. Моңа кадәр Үзбәкстан хакимияте Кондырча җирлегендә, хәзерге Самар өлкәсе, Аксак Тимергә һәйкәл куюга конкурс үткәрергә ниятләве хакында хәбәр итте. Һәйкәлне 2024 елга кадәр урнаштырырга җыеналар. Аксак Тимер Туктамыш хан гаскәрен җиңеп, Алтын Урда шәһәрләрен җимергән шәхес буларак билгеле. Самара татарлары хәзер Самар губернаторы исеменә мөрәҗәгать әзерли. Алтын Урданы өйрәнүчеләрнең халыкара берләшмәсе дә бу мөрәҗәгатькә кушылырга теләк белдергән. Сембер Ульян татарлары турында китапның икенче басмасы дөнья күрде. Энциклопедия Татарстан ярдәме белән 1200 данәдә нәшер ителгән. Мин татар, чөнки конкурсының җиңүчеләре билгеле булды. Алар арасында Америка Кушма Штатлары, Кыргызстан, Россия төбәкләрендә яшәүчеләр бар. Бәйгегә 150 дән артык эш килгән. Катнашучыларның яше 6 яшьтән алып 84 яшькә кадәр булган. Шәриф Камал исемендәге әдәби премия игълан ителде. Бәйгедә татар телендәге кече һәм урта жанрдагы проза әсәрләрен яки Шәриф Камал әсәрләренең инглиз, алман яки төрек телләренә тәрҗемә юнәлешләрендә үзләрен сыный торган яшь авторлар дәгъва итә ала. Конкурс нәтиҗәләре буенча ике әдәби премия биреләчәк. Татар галиме Рәшит Шакирҗанов вафат ул Казан архитектура һәм төзелеш университетында татар телендә укытуны оештыручы, татар телендә Фән һәм тел журналын чыгаручы галим иде. Узган атнада Казанда шулай ук татар милли хәрәкәте ветераны Илдус Садыйк вафат булды. Аңа 85 яшь иде. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышындагы яңалыклар һәм төрле башлангычлар хакында мөхтәрәм милләттәшләр сез дә җиткерә аласыз. Хәбәрләр өчен адресыбыз экранда. Кемеровода татарларны милли мәдәни мөхтәрият берләштерә. Әлеге иҗтимагый оешма яшьләр, тарихчылар, шахтерлар һәм татар авыллары белән эш алып бара. Әйтергә кирәк, Кемеровода милләт белән дин тормышын аерып карамыйлар. Шул сәбәпле мөхтәрият мәчет бинасында урнашкан. Айзат Шәймәрданов дәвам итә. Бу мәчет гади гыйбадәтханә генә түгел, аны Кемерово өлкәсендәге татарларның төп йорты дип атарга була. Чөнки нәкъ биредә милләт эшләрен дә, дин эшләрен дә карыйлар. Татар милли-мәдәни мөхтәрияте дә, мөфтияте дә нәкъ шушында, мәчеттә урнашкан. Һәм бер дә гаҗәп түгел, татарлар арасында дин һәм милләтне бүлеп карамау мисалын нәкъ биредә, Кемерово өлкәсендә һәм мәчеттә күрергә була. Все, что есть, мы вот ее прям просеяли. Прям... Бу Кузбасс татарлары милли-мәдәни мөхтәрияте җыелышы. Биредә төп проектлар турында фикер алышалар. Мөхтәриятнең рәисе Таһир Бикчәнтәев, ул бер үк вакытта өлкәнең мөфтие дә булып тора. Именно максатыбыз һәрбер татар кешесенә барып җитәргә. Без аларны теге таяк белән буып йөрмибез, нитмибез, без аның татарлыгын үстерергә, менә син татар дип, татар итеп горурлан Сын өчен менә барып җитеп, аның тарихын, аның динен, телен, милләтен, ватанын сөйләп нитеп, шуны бераз уятып җибәрергә дип шундый вот максат куелган. Бүген Кемерово өлкәсендә дистәләгән татар авылы бар, әмма татарларның күпчелеге шәһәрдә яши. 2010 елгы җанисәп мәгълүматлары татарларның 11 мең кешегә кимүе турында сөйли. Бүген Кузбасста 40 мең татар көн күрә. Дөрес, күпчелек татарлар читкә, шул исәптән Татарстанга күчә. Менә шундый шартларда милли мөхтәрияткә эшләргә туры килә. Не позволяем себе возникать внутренним каким-то конфликтам и противоречиям. Милли мөхтәрият активисты Радамир Ибраһимов бүген Кемерово өлкәсе парламенты депутаты булып сайланган. Мәгариф комитеты рәисе урынбасары булып тора. Аның сүзләренчә, татарлар мәчет һәм милли тормышка тартыла. Дөрес, бүген Кузбасста бер мәктәптә дә татар теле укытылмый. К сожалению, у нас даже в 70-е годы в том же Прокопьевске башкирские школы были, и татарские, и киселевские, но потом к 80-м годам практически все это сошло на нет. И вот сейчас только, вот, только воскресные школы где-то вот так вот, как Зимники, как здесь вот Кемерово, как вот, ну, Кузнецкий, там, Прокопьевский, то есть только таком, А в чем то есть проблема? факультативную. А, во многом, я думаю, все-таки связано с тем, что цивилизация очень быстро идет вперед, и вообще мир стал маленьким благодаря интернету. И мы все такие вот очень переплетены. То есть язык должен быть рабочий, он должен быть нужный, он должен быть языком ежедневного общения. Но если он не имеет вот широкого применения в обществе, или он, в нем нет необходимости, там, скажем, в Москве, или в Питере, или в Кемерово, все. Бүген Райхана Григорьева Кемеровода татар теле курслары алып бара. Якшәмбе татар теле мәктәбе дип инде 12 елдан бирле укытам шул мәктәптә, тырышам өйрәтергә. Башта күп иде студентлар. Ул 12 елларда Мондагы студентлар. Мондагы студентлар, яшьләр, Кемероводагы студентлар йөриләр иде, 40лап кеше йөри иде. Но алар укып бетерделәр. Ә тагын-тагын киләләр студентлар, но алай күп түгел инде. Яшьләр киләләр, өлкәннәр киләләр. Хәзер өлкәннәр күбрәк. Хәзер татар мөхтәрияте шәһәрдә муниципаль үзәк оештырырга җыена. Бу мәдәни чараларны ешрак оештырырга мөмкинлек бирер иде, диләр. Әлеге үзәкне аеруча яшьләр көтә. Бүген Кемеровода татар яшь буыны зур проектлар белән янып йөри. Татар кэмп, татарский лагерь, урысча әйтеп. Без җыелабыз балаларны 7 ел, 10 ел, 12 ел һәм бу балаларны без нәрсәне анда татар тел була, анда дин була, анда тарих була. То есть шундый эш, ну, планлаштырасыз инде. Әйе, әйе, әйе. Ну, без бу елда безнең планнарда булды. Бу елда һәм шушы ситуациясе ул ну, ничек тормышка ашырырга мөмкинлек бирмәде. Әйе, бирмәде. Хәзер интернет проектлары эшләү төп бурычларның берсе диләр. Бу хакта аерым сөйләрбез. Кемеровода төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте оешкан. Милли мөхтәрият халыкның үз аңын нәкъ шул юл белән күтәрергә җыена. Интернетта гына түгел, аны аерым бер китаплар бастырып чыгарырга, и менә китереп авылга бирергә, менә сезнең шундый геройларыгыз бар, тегесе бар, монысы бар, сезнең шундый тарихыгыз, шундый сезнең телегез шундый, сез менә шулай шулай дип, и алар өчен менә мотивация кирәк, менә ничектер кузгатып, алар бит бөтенесе без кебек шундый ук кешеләр. Әгәр дә шунда бераз нитеп җибәрсәң, этеп җибәрсәң, вот безнеңчә алла бирсә, алар уянып китәчәк, аларның потенциаллары бар. Якын киләчәктә Кемерово шәһәрендә татар утары комплексы барлыкка килергә тиеш. Шәһәргә әлеге комплекс Татарстан тарафыннан халыкара шахтерлар сабан туе уздырганнан соң бүләк ителгән иде. Яңа комплекста мәчет, музей, шулай ук татар милли ашларына, һөнәрчелеккә, сувенир продукциягә багышланган аерым корылмалар булыр дип көтелә. Айза Шаймарданов, Татарлар, Кемерово. Көнтуган авылы Екатеринбургтан 125 чакрым ераклыкта урнашкан. Хөкүмәт вәкилләре әйтүенчә, бу авылның киләчәге юк, чөнки соңгы елларда балалар бик аз туа. Себер авылларында яшәү бер дә рәхәт түгел шул. Эш юк диярлек, акча бик аз, дөнья мәшәкатьләре баштан ашкан. Шушы шартларда да халык ана телен һәм мәдәниятне саклап калырга тырыша. Авырлыкларга карамастан, Көнтуган халкы бирешми, киләчәккә өмет белән карый. Кызганычка каршы, Свердловск өлкәсенең Түбән Сергә районы Көнтуган авылының кайчан барлыкка килүе турында тарихи белешмәләр юк. Аңа ничә ел икәнен кем дә белми. Бөек Ватан сугышы елларында Уралдагы Көнтуган авылыннан 141 кеше фронтка киткән, 74-е генә туган җиренә әйләнеп кайта алган. Узган гасырның 90 нчы елларына кадәр Көнтуган авылында 800 кеше гомер иткән, хәзер аларның саны 260. Но Сабантуйларга килгән чакта авылда кеше бик күп. Барысы да севердан да киләләр инде, шәһәрдәгеләр дә барысы да җыелып киләләр, туганнары да килә. Шул чаклы барыбер авылны сагыналар. Менә хәзер өйләр иске, күп, иске өйләр күп. Алар центрдараклар инде калды. Ә яшьләр пенсиягә чыккач торырга дип зур-зур өйләр салалар. Менә шул радует. Аларның балалары мәктәпкә, мәктәптә укып беткәннәре дә хәзер уже семьялары белән авылга килеп йөриләр. Сагыналар, яраталар. Без, без дә яратып тордык. Без шуңа да китә алмыйбыздыр инде. Көнтуган авылындагы фельдшер-акушерлык пункты кечкенә генә агач йортта урнашкан. Ләкин халык моны да зур бәхет дип саный, чөнки якындагы хастаханәгә 15 чакрым. Авылда мәктәп биш ел элек ябылган. Хәзер 12 укучыны мәктәп автобусында Клиновское авылына йөртәләр. Билгеле инде, анда татар теле һәм әдәбияты дәресләре юк. Инде авылда садик кына калды. Шушы мәктәп, садик, значит, садик, яртылаш садик иде инде электән үк. Аннары бөтен мәктәп садикка калды. Садикка да күп бала йөри алмый. Авылда күбесенчә Пенсионерлар, олы кешеләр торалар. Яшьләр әз инде авылда. Менә бүгенгә биш бала килгән, садикның икәртәсендә йөриләр. Болай да бер унлап булырга тиешләр инде. Татар авылының күрке аның мәчете. 25 ел элек авыл халкы Аллаһ йортын булдырган. Шулай ук алар мәдәниятсез дә яши алмый, клубны 1978 елны салганнар. Нигәдер, аның нигезе сазлыклы урынга туры килгән. Хәзер ул ел саен бата бара. Соңгы елларда төзәтү эшләре барган баруын. Авыл безнеке кечкенә генә булса да, кечкенә генә булса да, кешеләре бик әйбәт. Халык, халыкыбыз яхшы, бик яхшы, булыша. Нинди авыр вакытта булса да, безнең яндалар. Чакырдың исә, киләләр дә җитәләр. Чакырырга гына кирәк. Вот. Ничә буын үтте инде безнеке бу клубта, инде үсеп беттеләр. Буын үтә, узып китә, үсеп китәләр, кечеләре, кечкенәләре киләләр. Менә клубсыз бик авыр. Клубсыз булмый берничек тә, авылда бит бүтән бер нәрсә дә юк шул клубтан башка. Клуб эчендә бик уңайлы һәм матур, күренеп тора, аның хезмәткәрләре көчле. Китапханәдә кечкенә генә музей да булдырганнар. Аның өчен бөтен авыл, тирә-юнь халкыннан экспонатлар җыйганнар. Шулай итеп, клуб хезмәткәрләре авыл халкында тарихка, туган телгә, милләтенә мәхәббәт тәрбияләргә тырыша. Ну, килә, бала-чагалар йөриләр, но татарча укыйсылары килми хәзер. Белмиләр. Өйдә потому что татарча сөйләшмиләр, и монда да. Авылда менә инде 20 елдан артык Ләйсән ансамбле эшли. 2000 нче елны Яраткан моңнар өлкә халык иҗаты фестивалендә алар лауреат исеменә лаек булганнар. Иң мөһиме, аның катнашучылары балаларын, оныкларын сәнгатькә тарта. Әле тукталып тордык, шушы чирләр килеп чыккач менә. Шул хәтле ялкыш булып өйдә яттык. Шул хәтле киләсе килеп, ярый, очрашып та, очрашуын да бик очрашмый, магазиннарда тегеләй-болай гына, и то авызлар бәйләнгән, тегеләй ителгән, болай ителгән, шулай гына очрашып йөрибез. Ә хәзер менә инде сез килергә булгач, шундый шатланып бөтенебез дә шушында җыелдык, килдек. Көнтуган авылының исеме җисеменә туры килә. Ничек кенә булмасын, аның халкы яңа көнгә сөенеп, киләчәкнең якты булачагына өметләнеп яши. Ләйсәнә Садретдинова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Төмәндә Себер татар теле көнен билгеләп уздылар. Безнең Себер татар балалар менә авылларда Муллашны алыйк, Интерәйне алыйк, Хаскараны, Ямбайны урысча сөйләшәләр. Татар фольклор музыкасы дәүләт ансамбле концерты. Без һәр елны тамашачы алдында үзебезнең эшләгән эшләребезнең сыйфатын күрсәтер өчен менә шушындый концерт бирәбез. Шушы көннәрдә тар гына даирәдә Себер татар теле көнен билгеләп уздылар. Юкка чыгып баручы тел проблемалары хакында русча сөйләштеләр. 9 ел элек Себер татар теле диалектын аерым тел буларак таныдылар. Шушы вакыт эчендә Себер татар телендә егермеләп китап басылды. Ни өчен очрашуда китап авторлары булмады? Һәм бу китапларны укучылар бармы? Алдагы язманы карыйк. Тумачыларга исбат иттең, Себер татарының теле бар. Укыган саен укыйсылар килә, Шигырьләреңнең үзенә тәме бар. Себер татар теле көне шагыйрә Галия Абайдуллинаның шигъри юллары белән башланып китте. Әлеге чарада татар теле яңгыраган бердәнбер мизгел булды ул. Себер татар телен саклау һәм үстерү хакында сөйләшүне катнашучылар рус телендә дәвам иттеләр. Бу, себер татар теленең юкка чыга баруын дәлилләүче тагын бер күренеш. Далее Булат Валикович продолжал. Яткан йире йомшак булсын бабайныңга. Сибирским татарам нужна своя письменность, нужны учебники родного языка. Шагыйрь Булат Сөләймәнов иҗат иткән ул чорда себер татар телендә сөйләшүчеләр шактый күп иде әле. 9 ел элек себер татар теле ЮНЕСКО тарафыннан юкка чыга баручы телләр рәтенә кертелде. Себер татар теле көнен билгеләргә Татар мәдәни үзәгенә нибары иллеләп кеше җыелды. Хочется уже, наверное, изучить татарский язык. Ну, хотя у меня родители татары. Вот сейчас мне вот хочется, вот мне вот интересно, например. Яшь буын бу сүзләрнең дәлиле. Я общаюсь на татарском, на сибирско-татарском языке именно когда приезжаю к бабушке. Максимның әбисе Клара Кучковская китаплар яза һәм Себер татар язучылары берлеген җитәкли. Башка язучылар кебек үк ул да бүген Себер татар теле көннәренә килеп җитә алмаган. Нужно было и какие-то теоретические вопросы решать, о его функционировании, его преподавании, о помощи в издании работ на сибирско-татарском языке. Вот. Но всего этого не произошло. Вот, превратилось в обычное мероприятие, где, значит, рукоделие, песни, танцы. Максим Сәгыйдуллин 9 ел элек Себер татар теле грамматикасын төзегән. Ул дөнья җәмәгатьчелеге каршында ана теленең мөстәкыйль статусын яклап чыккан. Развитие сибирско-татарского языка идет в том же направлении, как развитие, в принципе, всех языков в мире, в России. Он угасает. Все национальные языки, будем так говорить, угасают. По нашим наблюдениям, даже в деревнях уже дети стали говорить на русском языке между собой. Максим Сәгыйдуллин мөгаен нәкъ менә шулар эчендә үзлектән өйрәнү дәреслекләре әзерлидер. Ел саен Себер татар телендә берничә китап басылып чыга. Соңгыларының берсе Себер татар әлифбасы. Чүбек чәйнәп май чыкмый дигәндәй, авторлар укый алырдай кешеләр өчен генә китап язуны кулай күрәләр. Чөнки Тура фольклор ансамбле солистлары һәм балалар төркемнәре җитәкчеләре аптырашта. Балаларга халык җырлары текстларын тәрҗемә итәргә кирәк. Без таркалабыз да, обрусение произойдет. Безнең Себер татар балалар менә авылларда Муллашны алыйк, Интерәйне алыйк, Хаскараны, Ямбайны урысча сөйләшәләр. Чинги Тура фольклор ансамбле Казанда узган Түгәрәк уен фестивале җиңүчеләре. Бу жанрда чыгыш ясаучылар арасында бездән яхшылар юк, ди Ислам Сафин. Шушы Себер фольклорына бирелеп, шушы белмәгән көйләрне күтәреп, китаплардан эзләпме, җырчылардан алыпмы, үзебезгә ансамбльгә файдаланып алырга. Себер татар теленең киләчәге хакында сөйләшүне бәйрәм концерты дәвам итте. Җырлар себер татар телендә яңгырады. Ниһаять, дискуссияләрдә катнашучылар чын саб Ниһаять, дискуссияләрдә катнашучылар чын себер татар телен ишеттеләр, бию өлгеләрен күрде һәм милли моңнар тыңладылар. Инсаф Абдулла, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Тел дигән нәрсә ул шул кадәр зур нәрсә ки, телне без әгәр дә җан агымы дип карасак, милләткә яңа җан утыртып булмый. Милләт җаны ул мәңгелек. Безне табигать тарафыннан без татарлар булып дөньяга килгәнбез икән, Димәк, без татарлар булып яшәргә тиешбез. Чөнки хәтта кошларның да үз телләре була, үз оялары була. Кошның да үз теле булганны, милләтнең ничек үз теле булмасын? Фәкать милли мәгариф системасын саклау, милли мәгарифне кабаттан кайтару безнең милләтебезне гарипләндермичә киләчәккә алып бара алачак. Казанда Татарстан фольклор музыкасы дәүләт ансамбленең еллык концерты узды. Хәрәкәттә бәрәкәт дип аталган тамашада күп кенә яңа композицияләр яңгырады. Әлеге концертка Пушкин картасы белән керү мөмкинлеге булганга, яшьләр дә күп килгән иде. Тамашадан Айзат Шәймәрданов. Концерт алдыннан иң җитди әзерлек, ансамбль җырчылары тавышларын көйли. Без һәр елны тамашачы алдында үзебезнең эшләгән эшләребезнең сыйфатын күрсәтер өчен менә шушындый концерт бирәбез, хәрәкәт итәбез. Аны тамашачы да көтеп тора, чөнки бүгенге вазгыятьтә менә шушындый авырулар безне бераз иткән дә таркаткан вакытны, мин уйлыйм, менә мондый концертлар булырга тиеш, тамашачы шушыннан үзенә яшәү дәртле дәртенә иңеп, ул моннан кайтып китерә тиеш. Бу концертка инде без аеруча зур җаваплылык хисе белән әзерләндек берничә ай дәвамында. Ни өчен дигәндә, бу беренчедән студентлар өчен, укучылар өчен инде Пушкин картлары буенча булды бит инде, шуның өчен алар янында бигрәк тә иң матур номерларыбызны гына бирәсебез килә. Инде менә бу соңгы сезон эчендә без берничә яңа номер да эшләргә өлгердек. Аның беренчесе җыр, Сары чәчәк ата көнбагыш, без аңа бик матур клип та төшердек. Икенчесе Чак-чак, яшь чак дигән бию. Ул шундый бик дәртле матур бию. Тамашага Пушкин картасы белән дә кереп була иде. Шуңадырмы, концерт карарга килүчеләр арасында яшьләр күп. Миңа татарча милли рухта булган җырлар һәм биюләр ошый. Мин аларны карагач, тыңлагач, илһамланып һәм энергия алып кайтам. Шуңа күрә еш театр һәм концертларга йөрергә тырышам. Төптән әллә кайчангы безнең татар халкының җырлаган җырларын, биегән биюләрен чокып чыгарып, каяндыр төбеннән чокып чыгарып, аңа күпмедер яңача, заманча матур көйләр язып, кушып, шуларны яшьләргә биреп, безгә безнең күңелләребезне шатландыра. Фольклор ансамбленә пандемия вакытындагы чикләүләр йогынты ясамый калмаган. Ни дисәң дә, ансамбль гастрольләргә күп йөри. Шулай да быел республиканың ун районында концерт куйганнар. Пандемиянең бер уңай ягын күрдем үзебезнең коллектив өчен. Миңа ул мөмкинчелек бирде э, тагын да камилләшергә. Репетицияләр үстерергә, сәнгати дәрәҗәсен ансамбльнең. Һәм мин әйтә алмыйм, концертлар азайды дип, без аз гына тамашачыбыз азайды. Чөнки QR-код бөтен халыкта да юк. Без QR-код белән генә кертәбез тамашачыны. Һәм мин уйлыйм, менә тамашачы бу юнәлештә дә актив катнашырга тиеш, алга таба барырга тиеш, чөнки без бу афәтне бары тик бергәләшеп кенә җиңә алабыз. Татарстан фольклор музыкасы дәүләт ансамбле чыгышыннан тыш концертта нәфис сүз осталары да чыгыш ясады. Бу узган ел татар сүзе бәйгесе җиңүчеләре. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Бүгенгә менә шулар, мөхтәрәм милләттәшләр. Без һәрвакытта сезнең белән элемтәдә, бер генә хат һәм шалтырату да игътибарсыз калмый. Җибәргән мәгълүматларыгыз һәм видеоязмаларыгыз өчен зур рәхмәт. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.